Район шәһәр мәдәният йортында предприятие оешмалар арасында узган үзешчән сәнгать смотр конкурсының йомгаклау концерты узды. Бәйрәм концертында район башлыгы Марсель Шәйдуллин да катнашып, коллективларга рәхмәтен белдерде. Чыгыш ясадылар, меңнән артык үзебезнең авылда яшәүче, эшләүче хезмәткәрләребез шундый матур йомгак концертын куйдылар. Аларга да бик зур рәхмәт, бөтен авыл халкына бик зур рәхмәт, мәдәният хезмәткәрләренә бик зур рәхмәт. Хәзер инде шәһәр Актүбә бистәсендә яшәүче безнең азнакайлылар, актүбәлеләр матур концерт белән бүген җыелдылар. Аларга да бик зур рәхмәт. Күрәм җитәкчеләрне, күрәм аларның коллективларын, ветераннарын, күрә барлык кем катнашкан барлык коллективларга да бик зур рәхмәт. Быелгы смотр конкурс Россиядә гаилә, Татарстанда фәнни технологик үсеш елларына багышланды. Гал концертка төрле номинациялар буенча җиңүчеләр билгеләнеп, аларга дипломнар тапшырылды.